Әссәләмә ғәләйкүм ва рахмәтуллаһи ва баракатух, ҡәҙерле дуслар! Сүз эшендә хикмәт бар тапшырыуында сезнең белән мин Резидә Сәләхова. Бүгенге шығарылышыбызны уы хәрефенә бағышлыйбыз. Әйдәгез башлыйҡ! Ваҡыт сүзе ғәрәп теленнән. Элегерәк татар телендә ваҡыт мәғнәсендә ара сүзе актив ҡулланылған. Крәшеннәр хәзердә ваҡытым юҡ дейәсе урынға арам юҡ диләр. Ләкин крәшеннәрдә кыпчак сөйләшләреннән килгән багыт дигән сүз дә бар. Ә ул вакытка бик охшаш, килешәсездер. Якутлар табыладыр вакыт берлән. Вакытлар табылмыйдыр якут берлән. Монысы Габделҗаббар Кандалый сүзе. Суфишылыкта вакыт ул мистик кишерешләрне үлчәү берәмлеге дә. Вәгъдә сүз бирү, килешү. Кайчак, мәсәлән, совет пионерларының тантаналы вәгъдәсе дигәндә, ант мәгънәсендә дә кулланыла. Идел буе болгарларының Киев князе Владимир белән төзегән килешүе дә элеккеге тәрҗемәләрдә вәгъдә дип аталган. Ягъни булай дип язылган. Кайчан кем кылмак суга батар, таш суга калкыр, бу вәгъдә шунда бузылыр. Никах һәм туй үткәрү турында килешү вакытында вәгъдә бирнәсе бирелгән. Библиядә вәгъдә ителгән җир дигән төшенчә бар. Анда ул яһудиләргә вәгъдә ителгән бәхетле җир, сәгадәт дөньясы. Ә бәндәнең Аллаһ белән кавышу көнен, ягъни вафатын вәгъдә көне диләр. Ул көн Лаухил Мәхфузда язылган һәм вәгъдә көне булмыйча калмый. Бер шытырдауны ишетсәм, авызыма җаным килә. Шикләнәм, шилтә кылырга әллә вөҗданым килә, дип язган Габдулла Тукай. Вөҗдан гарәп теленнән кергән сүз. Намусны, үз эшләрен, үз үзеңне тотышың өчен әхлак җаваплылыгы туюны аңлата. Вәзир гарәпчәдән министр дигәнне аңлата. Әлеге сүз Коръәндә дә очрый, әмма анда дәрәҗә атамасы түгел, ә ярдәмче, урын басар дигән мәгънәдә килә. Фарсыча бу сүз эш ышанып тапшырыла торган кеше мәгънәсенә ия. Йөкне күтәрүче дигән версиясе дә бар. Кысай Йосыф поэмасының бер кулъязма нөсхәсендә китап бите читендә Мисырда вәзирне Газизи Мисыр дирләр дигән искәрмә күренә. Телдә Мисыр газизләре дигән сүз дә бар. Шуңа Коръән тәрҗемәсендә вәзир сүзен куллану методологик хата булып чыга. Чөнки пәйгамбәрләрнең вәзире булмаган. Төрек телендә шахмат уенындагы фәрзинне ферзне вәзир дип атау да бар. Вәзин сүзе берничә мәгънәгә ия. Ул да татар теленә гарәпчәдән килеп кергән. Вәзин үлчәү гамәле ул. Кыямәт көнендә кешеләрнең гынах эшләрен үлчәүдә вәзин дип атала. Аллаһ хузурында яхшылыклар һәм гынахлар мәвәзиндә үлчәнә. Вәзин дип сүз калыпларында атыйлар. Шулай ук вәзен шигырдәге ритм, метрика, ижек саны да. Тукайның кисек башы фагилятын фагилятын фагилят вәзенендә, ә Каюм Насыйриның Казан турындагы бәйте фагилятын фагилятын фагилин вәзенендә язылган. Бу юллар аларның шигырьләренә үк кертелгән. Мәсәлән, Кабуснәмәдә бәс шигыр һаман вәзен вә кафия генә түгелдер, диелә. Йылый-йылый, сугыша-сугыша җирдә акыл күпме җавап эзләгән. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса, үзем үзгәрәм. Бүгенге каһарманыбыз Разил Вәлиев. Аның традицион халык җырлары рухында язылган бик күп шигырьләре музыкага салынган һәм халык көйләренә җырланып йөри. Таң җыры, Зинһар өчен кермә төшләремә, кышкы учак, сөембикә һәм башка бик күп без яратып җырлый торган җырлар аның текстларына язылган. Авторның үз шәхесе дә кызыклы. Разил Вәлиев 1947 елда Түбән Кама районы Ташлык авылында туа. Казанга килеп 2 ел университетның журналистика факультетында укый. Аннары Татарстан Язучылар Берлеге юлламасы белән Мәскәүгә барып, Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Казанга кайткач, Разил Вәлиев «Ялкын» редакциясендә эшли.
Шоллы язучылар уйышмасының җитәкчесе, Татарстан язучылар берлегенең идарә рәисе урынбасары, Татарстан Республикасының милли китапханәсе директоры хезмәтендә дә була. Разил Вәлиевнең лириксы романтик рухлы, җитди темаларга, тормыш фәлсәфәсенә юнәлгән. Ул татар балалары арасында яратып укыла торган Баскервилләр, Эте Маугли, Нәни принц повестьларын, дөнья халыклары фольклорыннан 100-дән артык әкият һәм төрле ил шагыйрьләре иҗатыннан күп санлы шигырьләр тәрҗемә итә. Разил Вәлиев язган драма әсәрләре республиканың төрле театрларында куела. Ә минем фикеремчә, Разил Вәлиевнең шигърияте аеруча игътибарга лаеклы. Хызыр ТВ каналы исеменнән дә Разил Вәлиевнең бай иҗатыннан беренче чиратта аның лириксы белән танышырга киңәш итәсем килә. Кыя ташка менеп шигыр яздым. Бу шигырем бәхет турында. Хызурланып тауда басып торам. Болытларга башым урына. Бүгенгә менә шулар, дуслар. Әлеге тапшыру Адлер Тимиргалинның миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Ә мин Резидә Сәләхова сезнең белән саубуллашам. Әссәләмә ғалейкум, ва рахмәтуллахи, ва бәрәкәтух.